шактый жир мәйет күтәрүчеләр артыннан барганымны хәтерлим. Әнисе үлгәч, Габдулла Сосна муласының өенә сыймый башлый һәм аны Өчиле авылындагы бабасына кайтаралар. Менә шул фәкыйрь ва шуның өстенә бик күп авызлы булган гаиләгә мин ятим бала булып килеп кергәнмен. Үги әбиемнең 6 күгәрчене арасында мин бер шәүкә булганга, мине еласам юатучы, иркәләним дисәм сөюче, аш исем, эчәсем килсә кызганучы бер дә булмаган. Bizning Buyuk To'qayыбызның улы зур бәйрәме менә бөтен республикада, Казан шәһәрендә, районнарыбызда шундый матур чаралар үтә. Мин барыгызны да чын күңелдән шушы матур бәйрәм белән, Тукайның туган көне белән, туган тел бәйрәме белән тәбрик итәм барыгызга да. Аның инде бик күп шигырьләрен без мәктәптә өйрәндек. Балаларыбыз өйрәнә туган тел турында, әти-әниләр турында, шушы мәхәббәт турында шигырьләре бик күп, бик эчтәлекле, матур шундай шигырьләре. Шуңа күрә рәхмәт барыгызга да килгәнегез өчен. Исән сау булыйк, матур итеп яшәргә язсын. Üzülüp kine itip bira totar күңелләр сизгәнен, мескен булып торган 300 елда тәкъдир безне ничек изгәнен, күпме михнәт чиккән безнең халык, күпме күз яшьләре түгелгән, ялкынланып милли хисләр белән сызылып чыга күңелемнән. Хайран булып җырны тыңлап тордым, ташлап түбән дөнья уйларын. Күз алдымда күргән төсле булдым, Болгар һәм Агыйдел буйларын. Түзә алмадым, бардым җырлаучыга, дидем кардәш, бу ки нинди ки? Җавабында милләттәшем миңа, бу ки була диде, әл-Гүки. Күңелләрдә яшәсәк тә үзен күрмичә, Тукай килә, моңлы сазын уйнап, шагыйрьләргә тынгы бирмичә. Тынмый сазын, моңлы сазын, кем тыя алсын аны? Син яшәрсең, мең яшәрсең, син шагыйрьләр солтаны.